Сәлам, малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардның 30-нчы юбилей чыгарылышы эфирда. Шуңайдан сезне дә Тыма коллективында ихлас күңелдән котлыйбыз. Узак көтелгән яңа ел каникулларын төгәлләп без дә ниһаять сезнең белән очрашуга әзер. Яңа елда бу әле безнең беренче очрашу. Без сезне бик тә сагындык. Сез дә шундый ук хисләр кичерәсездер дигән өметтә калабыз. 2013 елга без бартик якты уйлар, яңа өметләр белән керәбез. Чөнки безне алкогольгә бәяләр күтәрелүдә, урамдагы кар көртләрдә, республика гимнына үзгәрешләр керүдә артык куркытмый. Без оптимист халык. Сүзне озакка сузмыйк һәм Тыма тапшыруында ниләр сөйләячәгебезне барлап чыгыйк. Татар кызлары Россиянең иң шәп тавышы дип табылды. Илгиз Шәһрәзиев Төркиянең үзәк телеканалында яңа ел концертында катнашкан. Эссе егетләр урамда әбиләр күзли. Ни өчен? Яңа ел каникулларын җырчылар ничек үткәргән? Индиго безне яңа ел белән махсус җыр яздырып котлый. Кунак клип рубрикасы, ә бездә кунакта яңа ел каникулларына Америкадан кайткан Иделия. Татарстан кызлары Динә Гарипова һәм Эльвира Калимуллина ил буенча гөрләп узган голос проектында үзләренең иң-иңнәр булуын расладылар. Беренче, икенче урыннар өчен көрәшүче Татарстан кызларын карау безнең яңа ел кичләрен тагы да ямьләп җибәрде. Хәер, бу вакытта безгә беренче урынның Динәнеке яисә Эльмираныкы булуы әллә ни мөһим дә булмады дисәм, ялгышмамдыр. Голос проекты тәмамлануга финалистларыбызга президентыбыз Рөстәм Миңнеханов Татарстанның ат казанган артистлары исемен бирде. Кызлар әлеге макталу исемнәрнең рәхәтен дә күреп өлгермәде, кайберәүләр инде кызларга бер җыр өчен шундый макталу исем бирелүен тикшерә башлады. Имеш, гомер буе татар сәнгатенә хезмәт иткән кешеләр генә лаек бу исемгә. Тик без әлеге имеш-мимешләрне бүлешмибез. Беренче каналдан Татарстан данын, татар җырын барлык илгә яңгыраткан кызлар билгеле бу исемгә лаек. Динә белән Эльмираны котлыйбыз. Респект сезгә, кызлар. Молодцы. Үзебезнең татар егете Илгиз Шәһрәзиев Төркиядә узган яңа ел концертында Татарстан данын яклап кайтты. Төркиянең ТРТ Аваз үзәк телевидениесында яңа ел төнендә күрсәтелгән концертка Казакстан, Үзбәкстан, Азәрбайҗан һәм башка төрки халык яшәүче ил һәм республикалардан җырчылар чакырылган. Аңлавыгызча, Илгиз Татарстанны тәкъдим иткән. Ә без сезгә бу концерттан бер эпизод тәкъдим итәбез. Ortak Coğrafya'nın kanalı TRT Avaz'a farklı ülkelerden çok değerli sanatçılar konuk olmaya devam ediyor. Yine uzak diyarlardan ünlü bir sanatçımız var. Evet efendim, ünlü, çok yetenekli genç şair, besteci nereden geliyor? Tataristan'dan geliyor. Huzurlarınızda İlgiz Şəhrəziyev efendim. Alkışlarınızla. Yava karlar, yava dalgınlığına, ak ümitler yavasıma. Ezlep yürüyüm bugün bəxtimni, ak buranlar arasında. Ey qartızım, ey pes dalgın sizler, buran bulup çıkma yollarıma. Alıp gitsin mine özün bilen yanılı yazga. Өссе төркеме бу арада урамдагы әбиләргә бәйләнә башлаган. Алар әбиләр арасында үз героиняларын тапмакчы ди. Булмас, эссе егетләре әбиләр белән кызыксынмас дисеңме? Без дә аптырап калган идек. Баксаң, егетләр арада күләгәләр дип аталган өре яңа композицияларына клип төшерергә җыйналар икән. Менә шуңа төрле сценарийлар әзерләп карыйлар. Әгәр сезнең дә фантазиягыз Нияз белән айратлыгыннан ким булмаса, бәлки сценарий язып карарсыз. Үзегездә режиссер, сценарий сәләтен туйсагыз, хәзер үк үз сюжетларыгызны безнең контакттагы төркемебезгә юллый аласыз. Әбиләр игътибарына, әгәр сезгә урамда ике шибәр егет килеп сүз башлый икән, зинһар ярдәмгә чакырырга ашыкмагыз. Бәлки бу сезнең йолдызлы сәгатегездер. Мәхәббәт ул күңел ачкан кышак, кайшы булмый аннан хәйләләр. Күрешкәч тә телең ятсаң, ашау өчен онытсаң, ишек кала синнан мәхәббәт. Мәхәббәт ул чакырганда килми, яшен кебек кинәт кабына. Юктан күңел анатланса, тик бер исем кабатланса, күңелеңдә сөеп калына. Мәхәббәтнең көле
Яңа ел каникулларына әллә нинди грандиоз планнар корасың да, аның кабат традиция буенча үтеп китүенә уфтанасың. Бу сәхнә кешеләрендә ничек икән? 16 февральдә Уникс концертлар залында узачак көлке терапияның иң якты йолдызларының берсе, тиңдәшсез пародия остасы Алсу Фаракшинны сез дә яхшы беләсез. Алсу тормышта да шат күңелле кеше. Аның өчен яхшы яңа ел ул туган авылында, якыннары арасында матур табын артында уза. Яраткан кешесе дә янында булгач, дөньясы тагы да түгәрәкләнеп киткән. Әлмәт чыршысын карап, чана шуып салатлар ясап үткән аның яңа елы. Менә Эльвира Хаматованың каникуллары Фаракшинның кебек үк күңелле булган дип әйтеп булмый. Эльвира яңа ел алдыннан бик нык салкын тидергән. Шуңа да аның өчен яңа ел каникуллары чана, тау, кар бабай белән түгел, телевизор, колдрикс һәм баллы чәй белән исендә калган. Сыйым сине күптән, әйтче нишлим икән, йөрәк хисләремне тыя алмыйм. Карашларың шаян, югалыплар калам, сөюемне һаман әйтә алмыйм. Сандугачкай булып, бөдрәт талыга кунып, сайрап аңлатыйммы соң әллә? Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, башкалардан сөю эзләмә. Сандугачкай булып, бөдрәт талыга кунып, сайрап аңлатыйммы соң әллә? Күңелең эшкә кыла, йөрәгеңне тыңла, башкалардан сөю эзләмә. Яңа ел каникуллары дигәндә Мурат Гайсин аптырап калды. Мәктәпне мин күптән бетердем бит. Минем өчен каникуллар юк, яңа ел бәйрәмнәре дип әйтсәк, яхшырак булыр дип елмайды ул. Яңа ел төнен рәхәтләнеп, уйнап көлеп, имән кискә лонда уздырдык та Уфага киттек туганнарга. Бу инде безнең ел саен кабатлана торган традиция. Туганнар белән 3 көн бер-беребезгә кунакка йөрештек, яңалыкларыбыз, шатлыкларыбыз белән бүлештек. Инде теләкләргә килгәндә, алдагы елларда күбрәк шатлыклар булсын иде. Һәм иң мөһиме, шатлыкларың белән уртаклашырга янда якыннар булсын. Яңа ел белән ура! Дип кутлый әле һаман да бәйрәм кәефендә йөрүче Мурат. Афәрин Мурат! Сон килгәнгә мине гафу ит, безнең урын тагын буш инде. Үкенечләр бетми кабул ит, кирегә юллары да юк инде. Сон килгәнгә мине гафу ит, юллар урау иде тапмадым. Тыңладым бары йөрәкне тыңладым, юлларда ялгыз калдым. Ишетәсеңме, йөрәк сызлый, күз яшьләрем сыймагач. Күрәсеңме, болытларда елый, юатырга син булмагач. Ишетәсеңме, йөрәк сызлый, күз яшьләрем сыймагач. Күрәсеңме, болытларда елый, юатырга син булмагач. Әмнә яшерче Вильдана бәрәкәчләренә исем куштырып иргән. Вильдананы ошатып биргән егетләрнең кутын алдым бугай. Тынычланыгыз. Җырчы магик саннар 12-12-12-дә бала тапкан апасының улына исем куштырып иргән. Нәрсә ди? Яхшы эш. Рафина Ганиуллина яңа ел каникулларында атмосфераны поддержать итеп яңа ел турындагы фильмнар караган. Арада иң ошаганы с Новым годом мамы булган. Күңелемдә яшеренгән хисләремне сизмиләр, йөрәгемне кая куярга да белми йөргән мизгелләр. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде, йөрәгемдә булган хисләрем сулды инде. Мәхәббәтнең алсу гөлләре бетте инде, бәхетле без тулы көннәре. Яңа елны бәйрәм итеп тынычлык урнашып бетте дигәндә генә сезне тагын менә дигән тамаша көтә. Күтәренке кәеф, шеф музыка, сюрпризлар, чәчәкләр, булар барысы да бәйрәмдә генә була бит. Димәк, каршы алыгыз. 2 февральдә татарча солянка концерты. Сезнең иң яраткан җырчыларыгыз Гүзәл Уразова, Ринат Рахматуллин, Лилия Муллагалиева, Рөстәм Закиров, Илсия Бәдретдинова, Илмира Нагыймова, Ришат Фазлыахматов, Илнар һәм Ленар Сайфиевлар.
Ләйсән Гимаева, Мөнир Рахмаев, Иркә Ландыш Нимаджанова, Раяз Фасыйхов һәм башкалар катнашындагы концерт 2 февраль 17 сәгать 00 минутта Unix концертлар залында узачак. Бүген үк билетлар алып куярга ашыгыгыз. Бүген кунак клип рубрикасында Умон дип аталган үзбәк төркеме. Егетләр япь-яшь булуына карамастан инде шактый популяр булып өлгергәннәр. Әйдәгез, без дә аларның клипларын карап узыйк. Qaylardasan, kimlar bilan yomg'irlardan so'rayman seni, lekin netay javob yo'q, yo'q, yo'q. Netay sevgilim menda yo'q, yo'q, yo'q. Meni unutdi, lekin unutolmasdan qanday yashay, qanday unutding? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Menga ham o'rgat, qanday unutding? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Menga ham o'rgat, menga ham o'rgat. Bilmas edim bir kun kelib seni boylik olib ketardi. Unutilmas bu ko'zlaring, unutilmas qarashlaring, meni sog'inchlar qamrab oldi. Kecha yomg'ir yog'di, maydalab. Esingdami tanishganlik yomg'irlar bo'lib sabab? Seni ilk bor ko'rganimda kiyimlaring ho'l edi. Bilmadim negadir kayfiyating yo'q edi. Yoningga borib soyabonimni berdim. Ozgina bo'lsa ham ko'nglingni ola bildim. Hazil huzurlar bilan uyingga yetgan edik. Iliq xayrlashib uyimga ketgan edim. Man sevishga o'rgatding, aytmayman. Hammasi yaxshi edi, lekin ketasan, aqlimga sig'mayapti. Seni yo'qotganim aqlimga sig'mayapti. Qanday sensiz yashashim, qanday ayt. Nahotki unutding, nahotki oramizdagi aloqalarni uzding, nimalarga berilding, kimlar bilan uvinding, menga ham o'rgat, qanday qilib unutding, qanday unutding? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Menga ham o'rgat, qanday unutding, qanday unutding? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Nega jilsan ay? Menga ham o'rgat, menga ham o'rgat. Традиция буенча социаль челтәрләрнең иң популяр булган ВКонтакте сайтына кирип китсәк, анда Индиваның безгә юлланган җырлы яңа ел кутлавында күрә алабыз. Сине дә бәйрәм белән, Индива. Мин бәхетле җаным, син минем янымда, мәхәббәт җырымда. Хәтем бәхетле, бүтән теләктәне, килсен уңыш көне. Яңа
bilan qadrli do'stlar. Uzg'on yo'lda bizning bo'luvchilarning barisiga da zo'r rahmat. Bizga ishongan, yordam berishlarga da. Kelajakda ne bo'lasin bir kimda bilmayman. Shulayda xayollar turmushqa oshuna men ishonaman. Bizda hozir kichkinagina reklama, lekin reklamadan so'ng televizorni sundirga oshiqmag'iz. Chunki bizda qonaqda Amerikadan qaytgan Ideliya. Tuğay hem yıldız Denge kök yüzünde Dön deniz üstünde Gilemem hem dilek Benim köngülüme Dilim örülürge Halimge Әлі бір күні ғана шалтыратып алған едім мен Америкаға Иделияға. Мен айтам, тума программасына қайта алмассың мекен деп. Иделия ұзақ ойлап тұрмады, ризалашты, билет сатып алды һәм тума программасына түсіру үшін қайтты Татарстанға. Привет, Иделия. Сәлем, хай, привет. Сен неше тіл білесің? Неше тіл білесің сен? Бір 20 тіл. Біріншіден, бик шатмын сені көрерге, сағындым бик күчлі итеп, еме? Мен де рахмет, сәлем дусларым. Ничек, ауыр булмады ма? Теге сұрайлар бит, гадәттә, самолеттан төшкәчтен перелетлар ничек узды дип. Ең ауыр ышарга. Чөнки самолетлардан куркам. Дөресен генә әйткәндә, шул мин очкан көне бит инде ту самолеты белән авария булды, шуңа күрә бераз. Менә син әмә. Син куркасың алайса, әйме? Куркам, дөресен генә әйткәндә. Җыкларга тырышам, ләкин җыклап булмый. Ләкин иң мөһиме син исән-имин кайтып җиттең. Бик күп сөйләшербез бүген, бик күп сораулар сиңа әзерләп куйдым. Һәм күбесенә җавап та алырмын дип өметләнәм. Беренче, беләсезме, сорау дип әйттем дә мин сиңа теге интервью кебек түгел әйдәбез, аралашу кебек кенә рәхәтләнеп бер-беребез белән теге секретикларны гына ачып сөйләшеп алырбыз. Сөйләштекме? Секретикларны ачып? Әйе, миндә секретиклар бар, синдә минеке. Айва, синең турда күп ишеттем, күп әйттеләр. Нәрсә диделәр? Әзер булырга куштылар. Минең секретикларны сөйләделәр әллә инде. Синең секретиклар. Без башлыйк әле беләсеңме? Иң төп секретиктан син бер ара юкка чыктың дип киттең Америкага. Бу теләк каян уянды, каян башыңа килде? Ничек, бәлки берәрсе тәкъдим ясагандыр. Менә ул сорауга җавап ала алмыйча калдылар. Менә монда сине югалткан синең поклонниклар армиясы. Яр, поклонниклар армиясына шундый җавап. Америкага мен ул минем кичкенә вакыттан хыялым булгандыр. Подсознательно дип әйтим инде, чөнки мин әтием татар классик композитор булуына карамастан. Мин һәр вакытта да кызыксындым шундый, беләсеңме, менә Америка кинолары белән, музыкантлары, җырчылары белән. Һәм инде менә шул минем үсә баргандыр да инде, һәм шундый мөмкинлек килеп чыккач, мин аның белән кулланырга булдым. Ничек килеп чыкты ул мөмкинлек? Менә кемдер Менә анысы секрет бит, Ana шуны ачып карыйк әле без. Юк, шуннан да мөмкинлек килеп чыкты дисең. Син ниме? Син димәк кичкенәдән хыялландың Америкага китергә. Америка, беләсеңме, менә алай хыяллан түгел, ул менә үземә мин максат итеп куймадым. Ләкин менә килеп чыкты ул, менә монсы булды баштан. Ана икенчесе булды, ул секретлар инде. Өченче секрет булды. Дүртенче секрет булды. Аннары инде бишенче секрет булганнан соң киттем Америкага. Киттең һәм бүгенге көндә шунда матурлана итеп яшәп ятасың, әйме? Аллаһ шөкер. Ничә ел узды? 3 ел. Әйе, 3 ел. 3 ел. Минем Шамил абый да 3 ел утырып кайткан иде. Артык зур срок түгел ул. Димәк, 3 ел. 3 ел син Америкада. Менә шушы 3 ел җитәме? Синеңчә Американы тойырга, Американы ничектер менә үз итергә. Менә мин булып кайттым да, мин булдым 5 айга якын
яратып өлгердем, ләкин ничектер үземне китеп өлгермәдем. Менә синең Кемне чакта. яратып өлгердең? Американы Америка яратып кызларын? өлгердем. Америка юк, менә Американы гомумән яратып өлгердем. Америка кызларын да яраткан очраклар булды. Ләкин Бүген минем турда сөйләшәбез. Бүген синең турында сөйләшәбез. Шуңа күрә сорауда шундый бит. 3 ел җиттеме сиңа Американы үз итәргә? Әлбәттә, менә беренче көннәрне хәтерлим. Беренче көннәрне хәтерләгәндә мин бит үземне уйлыйдым, инглиз телен яхшы беләм, шундый җиңел булачак миңа. Син өйрәндең инглиз телен? Өйрәндем инглиз телен, башта мәктәптә өйрәндем, аннан соң абыем белән өйрәндем тагын, ул чөнки бик яхшы инглиз телен белә. Анда килгәч, беренче минем булар инглиз телендә сөйләшәбез. Чөнки аларның сүз кушуы, сүз кайда башлана, кайда тәмамлана, берничек тә аңлап булмый һәм миңа бәсен бер курку төште. Хәтта мин уйладым, бәлки, белмим. Шуңа күрә кереп син Бәлки миңа кире Рәсәйгә китергә дип тә уйлап килдем. Борылып карадың аэропортка, әйме? Һәм иң мөһиме менә шалтыратасың инде булса да операторга, алар сөйләшәләр инглиз телендә һәм бер нәрсә аңлашылмый. Инде 1 ел узганнан соң бер тапкыр мин оператор белән сөйләштем дә, трубканы куйдым да, һәм минем беренче ой, мин бит барысын да аңладым. Әтегә беренче тапкыр кибеткә кереп газировка сорагач сиңа чиләк алып биргән момент рискә төшмәде. Әлбәттә, инде ансыз чиләк. Менә шушы адаптация вакыты күпме вакытыңны алды? Беренче адаптация. Менә мин ике атна минем дә нәкъ шул ситуация булган иде. Синдә күпме алды ул вакыт? Телләрен аңлый. Менә әйттең бит, таксида аңлый башлаган оператор. Күпме вакыт алды? Мин аны беләсеңме, менә шулай иркен телне белү бәлки 1 елдыр. Менә инде аңлый башлау ярый, рәткә керү күпме алды? Менә шушы Рәткә керү 2 сәгать. 2 сәгать? 2 сәгать җиттеме сиңа? Әлбәттә. Америкага килеп җиттең син. Син анда бит инде каршы алучы кеше булмагандыр. Яисә булдымы? Менә шушы сорау борчый. Ничек килеп җиттең дә сине рәхим итеп берсе дә каршы алмагандыр яки каршы алдылар? Димәк, шулай булды. Мин самолеттан төшгәндә красный дорожка җәеп куйдылар. Анда Брэд Питт, Анджелина Джоли инде мине килеп кочаклап алдылар. Аннары автограф алгансың. Бейонсе минем дустым Риана белән аннары соң шампанское эчтек, отмечать иттек минем кайтуына. Менә шулай каршы алдылар. Татарстанда ярыйла сиңа Искәндәр Биктахиров килеп каршы алды. Татарстанда бер кеше дә каршы алмады. Мин Искәндәр Биктахировны шактый Айваз да җибәргән. килмәде. Җибәрдеңме ни? Килмәде. Юк. 500 сум кирә аласың бар икән. Анджелина Джоли каршы алды дисең бит инде. Менә Анджелина Джолиның особнякларына бардыгыз сез һәм син бит Америкага бардың, алдан ук иҗат белән шөгыльләнергә, шулай бит? Бу Америка иҗаты, аңламыйча син бит инде анда татар җырчысы булып түгел, инглиз телендә җырларга, инглиз телендә. Төп максат шулай да әйтим әле, бөтен американнарны татар теленә өйрәтү. Әлегә иртә алар татар җырларын аңламыйлар, ләкин аларны өйрәтергә кирәк, өйрәтергә. Бүгенге көндә менә күп кеше кызыксынабыз без синең белән синең турында яңалыкларын сөйләп тордык. Әле күптән түгел Тыма программасында шулай ук сөйләгән идек синең бер компания контракт тәкъдим иткән идеме сиңа? Нинди контракт? Минем бер контракт булды. Америкада инде әйтәләр аны менеджмент дип, менеджер һәм Бездә договор дип әйтәләр. Юк, менеджер, продюсер, Россиядә продюсер дип атыйлар ул кешене. Бик күп фестивальләрдә катнаштым, телевидениедә булдым, аннары соң бик күп яхшы һәм бик кешеләрне очраттым. Шуларның берсе гел әйтеп торам инде, чөнки бик зур вакыйга булды ул минем өчен. Майкл Джексонның продюсеры белән очраштым, Керри Горди. Сәлам әйтсәм була, алдызы карый. Сәлам. Һәм тагын шундый зур вакыйгалар ул Америкада гына була. Шул сәбәп инде бәлки мин Америкага китәргә этәргәндер дип. Ләкин бит әлеге барлык шушы зур вакыйгалар үзләренә-үзләре килеп чыкмады. Син тырыштың, син үзең шушы максат белән алга атладың. Шулаймы? Әлбәттә. Авыр булдымы? Дөресен генә әйткәндә бик авыр. Һәм менә беренче вакытна Америкага килгәндә бик авыр булды. Хәтта менә бөтен кешегә әйтмим инде, секрет. Секрет бит, секрет. Айваз бар синең өчен дә. Бик авыр булды, хәтта шундый вакыйга да булды. Менә бик авыр булганда бер тапкыр минем хәтта беләсеңме, әле ярый машина сатып алдым. Җыклар авырым булмады. Менә дөресен генә әйткәндә, акча юк, җыкларга әти-әнигә шалтыратып әйтә алмыйм, чөнки кире кайтаралар. Хәзер белсәләр дә ярый инде. Һәм инде менә бер
рус кызлар белән таныштым мин анда, һәм алар миңа булыштылар, чөнки аңладылар минем булган барлык менә шул историяны, булыштылар һәм шулай әкрен генә bir башкыч, икенче башкыч, өченче башкыч, бу кешеләрне очратып, теге кешеләрне очратып, аннан соң беренче вакытларда мин чыгыш ясадым. Рус ничек дип әйтим, рус клублары бар анда. Рус радиословисы өчен, әйе. Рус кешеләр белән, аннан соң инде шул кешеләр аша монысы берсен белә, икенчесе алар минем материалны яраттылар, чөнки без инде монда Казанда булганда, минем мондагы продюсер белән әзерләнә башладык, видеоклиплар төшердек, җырлар яздырдык һәм Альберт Зиединов, һәм Руслан Шакиров видеолар төшерде һәм шулар инде барысы да безнең эшне күреп, яратып, менә шулай бер кеше белән танышып, икенче кеше белән танышып, ул контактларга чыгасың, аннан соң берничә ел үткәннән соң. Монда нидер бер теге Мистика юк. Мистика юк. Бар тик тырышлык, әйме? Әйе, тырышлык, эшләү һәм минемчә беләсеңме, мин ышанам, әгәр дә син нәрсә булса да телисең икән, ул энергия китә дә һәм барыбер сиңа ул мөмкинлекләрне менә красная дорожкада биреп тора. Чиләккә салып тора. Хәзер иң бер чыган сорау мине һәм тамашачыларымдан әлбәттә. Юк. Анысы турында сорыйсы килми. Рәхмәт тема программасы шуның белән тәмамлана. Юк, әлбәттә. Аның турында без bir şey olmaz. Silersin yani, ülgürüsün. Beni sağınmıyorsun. Неужели seni Tataristan sağındırmıyor? Sağınam. Kazan benim yaratkan şehrim. Sızırınla kala. Моңа хәтле барганда кая булса да 2 атнагыда кайтканда мин гел күз яшьләрен түгеп кайтайдым инде шул Ленинский дамбаларны күреп. Хәзер инде белмим, картаям дип әйтергә инде ярамый бит инде. Ничектер башкача барысы да өйрәнәсе килә, күрәсе килә. Әлбәттә сагындыра һәм хәтта менә дусларым, әтиянем турында әйтмим, аларны инде бик сагындым. Хәтта карны күрергә дә менә шушы карны кем белән булса да снежки уйна. Программадан чыгып керербез, кар бар, бушка. Америкада кебек акчага түгел. Мин Майамида яшим, анда кар юк һәм беләсеңме, бу белмим, минем бөтен дусларым әйттеләр, безнең харышын бик күп фотографиялар. Безнең харышын күберчиләр карап кайтып бирә. Күберчиләр карап. Махсус куригәле карны тотып карый. Сагынам дисең. Ләкин алай да булса, синең теләгең Америкада калу, Америкада төпләнү, теге Татарстан белән бәйләү түгел үз тормышыңны. Америкада әйтәләр you never know дип, бер кайчан да син белә алмыйсың нәрсә буласын, бәлки. Юк, менә синең бүгенге көндә. Ләкин бүгенге көндә менә хәзер шушы секундта әйе. Димәк, кияүгә чыгу темасын үзең кузгаттың, мин кузгатмадым. Әгәр дә Америкалы Джош Макндуф сиңа тәкъдим ясаса. Әйтик, Америкалы егет. Макндуф. Америкалы. Аны әле очратмадым мин. Юк, килсә. Менә татар егете. Булса, шундый менә. Юк, татар егете түгел, Америка егете сиңа тәкъдим ясаса, нишләр идең? Бер нишләмим, тәкъдимнәр булды бит инде. Шулай, юк, синең принцип бар ала, сәме Америка егетенә кияүгә чыкмаска диген. Мин инде кияүгә чыктым. Сәнсез. Кияүгә чыктым, музыка минем кияү. Музыка, әгәр дә ахырга окончаниесен карасаң, кәләш. Музыка. Юк, димәк син Америка егетенә кияүгә чыгуга каршы. Мин пока кияүгә чыгуга каршы. Вообще. Юк, бит ул Америкада төпләнү, Америкада, ләкин you never know. Ләкин you never know дип әйткән дибәр. Википедиягә кереп карагыз, әгәр дә өлгермәгән булсагыз тәрҗемәсен тыңларга. Америкада төпләнеп калам дисең, ләкин шушы Америкада төпләнеп калырлык дуслар табырга өлгердеңме? Аралашырлык. Чөнки бит ул төпләнеп калырсың да, аралашырга, серләрне бүлешергә кирәк бит якын кешеләр. Якын кешеләр минем бар, Казанда минем бер генә дус кызым бар. Skype аша аралашасыз. Skype аша аралашабыз, аның исеме Алла. Аның исеме Алла. Пугачева түгел. Пугачева түгел. Гел минем янга кунакка килеп торалар. Бер тапкыр килде бит инде, Ике тапкыр килде. Кая? Барысын да беләсең син, Мин бит ике тапкыр миңа кунакка килделәр һәм гомумән мондагы дусларым белән мин аралашам Skype-та, анда инде мин аралашам инглиз телен күбрәк өйрәнер өчен. Анда да яхшы кешеләр бар. Һәм күбрәк инде мин пытаюсь концентрироваться дип әйтәм инде үземнең җыр карьерасына кадәр һәм менә январьда минем яңа контракт булачак продюсер белән.
яңа җырлар. Ана син төгәл генә әйт әле хәзер. Нәрсә? Синең чөнки синең күпкә пресс-релизларында актриса, җырчы, модель буларак син үзеңне тәкъдим итәсең. Менә шул коткарды мине Америкада. Чөнки мин үземне җырчы дип беренче чиратта инде минем приоритет ул җырчы, ләкин Америкага килгәч агентстволарда карадылар минем портфолионы, клипларны һәм әйттеләр, әйдә без сине яздырабыз дип модель һәм актриса. Мин үземне беркайчан да алай дип санамадым шин. Юк, син алай әйтмә. Миңнәре уң якта булган һәрбер кеше үзен модель итеп кичкенәдән тоя. Белмим, минем белән андый булмады. Синең белән андый булмадымы? Көзгә алдында кечкенә булганда инде бөтен кызда кылана дип уйлыйм мин анда биеп карап, тикләй эшләп, булай эшләп, позиция. Син инде биенә башладың булай. Ләкин минем Америкада мин эшлим, димәк, менә беренче вакытларда мин хәтта эшләдем, бер бию төркеменә җырдым һәм анда мин без шоу куйдык һәм мин биюче булып та эшләдем. Ул акча эшләр өчен әйттем чөнки бик авыр башта дип. Хәзер мин тырышам музыка белән генә шөгыльләнергә, ләкин ул хәзерге вакытта мин алам кайбер контрактларны модель буларак һәм актриса буларак шул рекламаларда төшеп, берничә бик зур проектларда төштем мин, бик зур җырчыларда Кет Делуны белән эшләдем, ул инде дөнья. Бу бит Кет Делун. Анарысын эшләдем. Хәзер Питбуль белән эшләдем. Питбуль? Һәм аның хәзер режиссер белән бик яхшы сөйләшәсез, аралашасыз мөнәсәбәттә. Алар хәтта видео җибәрделәр әле менә бер тапшыру өчен без эшләдек бергә. Һәм DJ Mobius 8. Менә исегездә калдырыгыз. Һәм алар белән шул DJ Mobius белән менә бу икенче секрет инде айваз. Бары синең өчен генә сөйлим. Шул Mobius әйт белән менә бер ничә көнлек сөйләштек, 2 трек эшләргә җыенабыз. Чөнки мин аның шоуында эшлисем килә, ул бик зур дөньяда танылган диджей, бик талантлы, белмим күргәнсездерме, лайзерлар белән уйный торган диджей. Мен аны көн саен йоклар алдыннан карап ятам. Якын таныш булсын өчен. Диджей күрмәсен. Сәлам әйтермен. Миннән дигән, менә миннән дигән. Mobius Айваздан сәлам. Mobius 8. Синең иҗатташ дусларың бу. Синең белән шөгыльләнүчеләр. Ләкин әле менә син сөйләшеп киттең бит. Татарстанда да минем продюсерларым бар идең. Синең сон продюсерың Альберт Зединов белән бик яхшы таныш мин. Әле монда Ул бик яхшы продюсер, бик яхшы. Менә ялгышмасам, каяндыр мин ишетергә өлгердем. Ачым ул секретны. Син аның белән дөресрәгә аның эшләрен Америкада тәкъдим иткәнсең икән. Менә мин әйттем инде моны, хәзер сиңа дәвам итәсеңә кала. Монда инде хәзер явып Альберт бик талантлы кеше. Мин аны бик хөрмәт итәм. Бик талантлы һәм Америкада продюсерлар аңа бик югары бәя бирделәр. Менә шул. Юк, югары бәя бирделәр дә, бәлки син үзең белән Америка. Ну, ансы инде вакыт күрсәтер. Мин аны кешеләр белән таныштырып. Вакыт һәм загран паспортлар бирүче компания бирсәләр аңа. Бәлки. Юк, менә шундый исәпләрең бар алай, әйме? Исәпләр дип әйтик инде. Беләсеңме, минем гомумән мин уйлыйм, менә Казанда, Татарстанда бик күп талантлы кешеләр. Менә Татарстан безнең шундый кечкенә генә республика булсалар да, кешеләрнең хыяллары бик зур һәм бәлки шул этәрәләр аларны алга. Менә минем команда дип әйтим инде бергә эшләгән. Алар бик көчле дип уйлыйм. Һәм мин аларны менә барысын да алып китер идем. Ул минем визажист, стилист, барлык костюмнарны эшли торган. Алар дип әйтем бит инде якын дустым ул минем. Руслан Шакиров видеолар төшерә. Хәзерге вакытта ул Sony Music'та эшли. Шакир өчен промо видеолар ясый. Ул Америкадамы? Ул Америкада, бик типле һәм минем икенче клипны мин аңа тагын төшерергә бирәм. Мин сиңа бер генә сорау бирәсем килә иде. Һәм Альберт инде минем менә шул эш кеше. Синең компанияга, синең коллективка керер өчен нинди бланка тутырырга кирәк? Күрсәт әле миңа, пожалуйста. Ансыннан нәрсәләр. Шуны беләсеңме? Мин беләм, иң мөһим. Мин беләм, һәм шул беләм җитте минемчә синең командага керергә.
Сен беләсеңме? Инглиз телен өйрәнмим. Сен патриот түгел идер я. Берәрсе булса, шушы Америкада өйрәнгәнен алып кайтып бездә күрсәтер иде. Син бездәге булган талантларны алып китәсең Америкага. Нәрсәгә кайтам дип уйлыйсың? Мин бит ул талантларны тагын да үстерәм дә, аннарысын кире җибәрәм алар. Кире җибәрәсең? Кире җибәрәм. Руслан Шакировның кайтканын күргән юк әле. Ул гомумән 2 тапкыр булды инде монда. кунакка кайтып китте. Ничек бу яңалык синнән узган? Миннән Айваз. яшереп калдылар ахырсы. Яшереп калдылар. Бу яңалык администраторлар. Татарстаннан килгән кешеләр бар Америкада. Алар белән аралашасыңмы, алар белән күрешәсеңме? Андыйлар очрыймы юлларыңа? Америкада. Америкада гомумән татар кешеләрен күргәнем юк. Менә мин беләм Нью-Йоркта татар диаспорасы бар. Майамида Рәсәйдән күп кеше, ләкин алар татарлар түгел. Анда менә йолдызлар, безнең Рәсәй эстрада йолдызлары бик күп. Һәм бер шундый вакыйга булды, бер тапкыр мин рус клубында чыгыш ясадым. Һәм инде анда үземнең инглиз телендәге җырларымны җырладым, үземнекен русча җырламаска булдым. Шулайдан да бик күп рус кешеләре. Һәм инде җырлап бетергәч, Филипп Киркоров килеп җитте. Җырлап бетергәч мин әйттем, thank you, спасибо, рәхмәт дип әйттем дә. Һәм инде тәнәфескә чыккач, Латыпов Рафаэль килеп җиткән минем яныма. Юк, Рафаэль Латыпов түгел, ләкин минем янга бер хатын-кыз килде дә, исәнмесез ди. Һәм мин шул вакытта беләсең, үземнең мин Майамида бит, дип бераз югалып калдым, чөнки шуның хәтле менә беләсең, Майамида татарча ишетү, ничектер менә мине уятып җибәрдеме, шунда борыннарым ачылып китте дип әйтим. Борыннары ачылып китте. Була ул Майамида татарча ишетсәгез борыннарыгыз ачылачак. Игътибарлы булыгыз, сакланыгыз. Һәм бер карадым да, шул хатын-кыз инде гаиләсе белән миңа бик күп комплиментлар әйтте, мактады, һәм алар Яршалыдан Америкада яшиләр икән. Алар яшиләр шунда. Шулар белән татарча сөйләшеп, шундый бер генә хәл булды, татарларны очраттым. Руслар белән аралашасыңмы булай? Руслар бик юк. Менә үземә максат куйдым Америкага килгәч, чөнки мин актерлык белән дә шөгыльләнгәч, үземә максат куйдым күбрәк native, дип әйтим. Үзеңнең native шул үзеңнең телеңдә була. Үзләренең шын америкалар, менә анда төпләнгән американлар белән сөйләшергә күбрәк, чөнки ул акцент өстендә дә эшләргә булыша. Инде менә руслар белән русча сөйләшәсең бит инде ул бернинди дә прогресс булмый. Яра, Америка дибез. Америка үзләренә булсын. Син бит яңа ел каршы алырга Татарстанга кайттың иде әле. Ничек каршы алдың син бу? Махсус кайттым яңа елны әтиәнем белән каршы алырга бик яхшы булды. Әтиәнем белән телевизор каршында утырдык, татарча, русча тапшырулар карап, Путинны тыңлап, ишеткәнем юк иде бит инде. Ул ишел булып та тормады, без әле күптән түгел әйләнеп кайтты Путин. Башына сиңа. Син киткәндә улдай китеп торганы. Бик матур яңа ел булды, бик матур. Кар белән, чөнки Майамида бит инде яңа елны син сизмисең дә, шул пальмалар океан арасында ул яңа ел төштө булды. Кар күргәч инде булмады. Бераз гына югалып та киткәнсеңдер, әйме? Кар бу бит. Нәкъ шул. Ап китеп бүләк итергән ба. Татар аудиториясына, татарларга бүләк итәрдәй берәр сюрприз әзерләмисеңме? Татар телендә җыр, бәлки татар телендә клип. Татарча мин Зөфәр абыем белән бер-ике көн сөйләштем. Зөфәр Хайретдинов белән, һәм бәлки без дуэт җырларбыз бергә. Шундый теләк бар, ләкин менә белмим вакыт белән ничек булыр, чөнки Альбер Зейдинов белән хәзер яңа трек эшендә эшлибез, барысы да әйбәт булса, Зөфәр абый белән дә Алла бирсә эшлибез. Беләсеңме, нәрсә әйтәсең килә минем? Саубуллашырга вакыт җитте узган чакыр. Саубуллашырга вакыт җитте, шуның өчен синең соңгы бу программада соңгы сүзләреңне булса да ишеттек позитив рәвештә. Син яратканча. Позитив рәвештә. Дусларым, шуны әйтәсем килә, мин инде моны 1 миллион тапкыр әйткәнмендер, менә бу нәрсәгә мин ышанам дип әйтим инде. Нәрсәгә ышанасың? Әгәр дә сезнең нинди булса да хыялыгыз бар икән, менә нинди генә ул булсын анда менә ышанмаслык
agar da siz mana o'zingizning butun mana tanigiz, joningiz bilan mana shunda berib turasiz ekan, u xayolingiz sizni bir qayerga ketmayacak, u baribir turmushga oshacak. Mana bari tik olg'a, yilmayib Milyon dolar. million dollarga kelashak, borisida bo'lashaqlar birsan. Milyon dolar. Все. Bulaşak. Million dollar bo'lashaqlar birsan. Bo'ldi, qonaqda Ideliya. Alloh bersa, tag'in ko'rishamiz. Biz seni uzatamiz qachon? Birinchi kundan endi. Birinchi kundan qarshi olamiz, bir necha yildan deymi? Jaykini tumani maxsus Sabantoy bo'ladi. Sabantoyga qo'yasan. Jaykini maxsus epizod chiqashaq Ideliya bilan haliga poka. Rahmat, sog' bo'linglar sizlar. Sad, looking so fragile. Let's not ruin the magic. Nothing left to be said now. Let me just go to the light. I need my dreams to come true. Goodbye. There's not the way left to just get by. Leave me alone, give me space to breathe. Must carry on, go with this. Looking at the future. Let me hear you say, go away. Smile to the road before me and say, hey. I say, hey. I say, hey, I say, hey. Cold, feeling so lovely. You are my one and only. With you, I had no fears. No one could bring me to tears. I need my strength to go through my life. Now it's all turned into one big stride. I can keep on with this crazy pace. Freedom we stop at it for the race. Looking into the future, oh, I can see. Let me hear you say, go away. Smile to the road before me and say, hey. I say, hey. Looking into the future, oh, I can see. I can clearly see I am free. Smile to the road before me and say, hey. I say, hey. I can see, I can clearly see I am free. Smile to the road before me and say, hey. I say, hey. Яңа елда беренче очрашуыбыз шушы урында тәмамланып тора. Тыныч күңел белән тагы бер атнап, өйдә бизәлгән чыршыгызны сүтми, үзегезгә һәм башкаларга яңа ел кәефе бүләк итә аласыз. Бәйрәм белән. Сезнең белән булды мин, диджей Вас. Пока. Безне һәр тапшыруга зауыклы киемнәр белән тәэмин иткәне өчен Мегаполис һәм Эверест кибетләренә зур рәхмәтебезне белдерәбез.